Эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина улгатаба койбір темалар турында кыскача. Ауыр жарақатлар ола һәм ошыгыш ярдәм бригадасы килгәнче үлә. Шолда 26-нчы коттан яшүсмер егылып төшкән. Шолы балалар бакчаларында һәм мәктәпләрендә прививка кампаниясы башланды. Сабыйларның сәламәтлеген тагын ничек ныгыталар? Ризык, кием салым һәм ая киемнәре 40-03 йортында яшәүчеләр игелек эскәмиясе оештырганнар. Шолда 26-нчы коттан яшүсмер егылып төшкән. 14 яшьлек кыз авыр җәрәхәтләр ала һәм ошыгыш ярдәм бригадасы килгәнче үлә. Фаҗига кичә Академик Королев урамындагы йортта булган. Бүген фаҗига урында безнең төшү төркемендә булды. 14 яшьлек кыз тулы гаиләдән була. Мәктәптә яхшы укый, аниме белән мавыга. Яшүсмер 26-нчы каттан егылып төшә. Бала подъезд түбәсе өстенә егыла. Түбәдә әле дә кан һәм эзләр бар. Я сегодня утром только узнала, прочитала. Не могу сказать. Биредә яшәүчеләрнең берсе сәеррәк тавыш ишетә, ә аннары кызның гәүдәсен күрә. Ул ошыгыш ярдәм чакырган. Академик Королев урамындагы әлеге йорт яңа төзелгән. Видеть, может быть, и видела, тут не углядишь, а молодежь заходит часто сюда. Говоришь, а они забегают. А по поводу балконов, балкон высокий. Вот, здесь невозможно так просто упасть. Бегают по этажам, где-то засиживаются, сидят. Потом выходят. Вот сейчас хотим вахту посадить, но не знаю, согласятся ли сами жильцы. Тут домофон стоит же, умный домофон. Так что как бы просто свободно только вот именно сейчас зайти, когда строительный мусор выносит и все. А так все это безопасно. Фаҗиганың сәбәпләре әлегә ачыкланмаган. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзия, яңалыклар. Әгәр сезнең берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Салкын тыю сезоны ачык. Шолы балалар бакчаларында һәм мәктәпләрендә прививка кампаниясы башланды. Балалар һәм студентларга гриппка каршы прививка ясыйлар. Табиблар әйтүенчә, хәзер иммунитетны ныгыту өчен иң яхшы вакыт. Балалар бакчаларында сабыйларның сәламәтлеген тагын ничек ныгыталар? Бу сорауга җавапны безнең материалда белә аласыз. Әгәр салкын тыю билгеләре булмаса, иммунитетны ныгытырга һәм прививка ясатырга мөмкин. Гриппка каршы вакцинациягә беренчеләрдән булып килгәннәр арасында Кыюн Никита Дагадов. Малай әйтүенчә, ул уколлардан курыкмый һәм аңа авырырга да ярамый. У меня сегодня день рождения, и мне хотелось прививку сделать, чтобы я не болел. Чтоб здоровым мином стать, надо мячик покатать. Профилактиканың тагын бер формасы махсус шарлар ярдәмендә гимнастика. Бу иммунитетны ныгыту өчен ясалган нокта массажы. Бу Стрельникова гимнастикасы ул сулыш органнарын үстерүгә юнәлдерелгән, ләкин аны өлкән төркем балалары гына эшли ала. Шулай ук тозлы су белән тамакны чайкатырга, витаминнар кулланырга кирәк. Это утренний фильтр в обязательном порядке. Прием детей в нашем детском саду проводится на улице, пока позволяют погодные условия. Кроме того, в обязательном порядке проводится бесконтактная термометрия детей при приеме. Бу чараларның барысы да сезонлы авырулар күтәрелә башлагач профилактик катлам булдыру өчен кирәк. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзия, яңалыклар. Ризык, кием салым һәм ая киемнәре 40-03 йортында яшәүчеләр игелек эскәмиясе оештырганнар. Яхшы эш йогышлы булып чыга. Дус күршеләр пакетлар белән әйберләр, азык-төлек алып киләләр һәм уңыш белән бүлешәләр. Теләге булган һәркем нәрсәдер ала яки нәрсәдер бүлешә ала. Әлегә утыргыч бирдә яшәүчеләрнең чын горурлыгы булып чыккан. Хәтта балалар да уйнамаган уенчыкларын башкаларга тапшыру өчен чыгаралар. Шаулларның игелекләре турында тулырак алдагы материалда. Флүзә Ильясова 40-03 йортында 40 елдан артык яши, ләкин беренче тапкыр үз ишек алдында игелек эскәмиясен күргән. Бер ай ярым элек ул биредә алма пакетын күрә. Йортта яшәүчеләрнең берсе бакчадагы уңышны күршеләре белән бүлешергә булган. Соңра кабаклар һәм баклажаннар барлыкка килә. Тора-бара балалар уенчыклары, аяк киемнәре, кием салым һәм хәтта компьютерда китерә башлыйлар. Кеше аптырап карый, кайберсе аңламый бит инде. Монда уже уйладык та Маргарита Рамазановна безнең тос инде ул.
Эйде язып қойық деді. Скамейкада біраны плакат язып, скамейкаға қойғаш, еще да аңлашырлық болды. Күршеләр кирәкле әйберләр алмашу идеясын шатланып кабул итә һәм хәтта бәйрәмнәрдә оештыралар. Ольга Сазонованың быел бакчасында зур уңыш үсә. Яшел тәмләткечләрен ул башта танышларына тарата, аннары игелек эскәмиясе запасын тулыландыра. Беркем дә буш кул белән калмый. Хәтта ишек алдындагы белем көне тантанасы да петрушка кичәсенә әверелә. Вот сегодня тоже свежий урожай. Срезаем, новое отрастает, и мы снова привозим. Поэтому, как говорится, всем добра и всем здоровья. Я сама даже пользовалась этой скамейкой. У меня огорода нет, я живу одна. Я частенько огурчики беру здесь, яблоки беру. Людям, если лишнее не жалко, почему бы нет? Игелек эскәмиясе көн сайын тулылана, ә дус күршеләр уңыш, әйберләр һәм уенчыклар белән уртаклашырга шат. Айзилә Шаймөхәммәтова, Яна Вальдули, Нар Султанов, Яңалыклар. Һәр бер кисәктә файда һәм тәм шолда Камчатка балыгы сатып алырга мөмкин. Шоллы халкын һәм шәһәр кунакларын Яшьлек проспектындагы Эссен сәүдә үзәге каршындагы майданчыкта 14-нче йортта көтәләр. Тәмле туклыклы һәм бик файдалы өчен Камчатка балыгы микроэлементларга һәм витаминнарга бай ул көзгә урлар сезонында бик кирәк нинди төрлелек. Сөләйман балыгы патшабикәсенең төрләре чабыча, иңешкә, палтус, кириш, нерка, форель, ибаси һәм сельдь бар һәм бу әле барысы да түгел. Барлык балык та табигый яшәү урында тотылган, ассызланган, майлы, авызда ри. Тәм-том яратучылар кызыл улдыкны да лаеклы бәяләячәк. Ул теләсә нинди өстәлне бизиячәк. Кайнар һәм салкын су белән ысланган балык та бар, ул бар тик табигый агач сөтене белән генә Шуның аркасында тәме һәм файдалы сыйфатлары саклана. Деликатесларның төрлелеге шок катырачак, аларны 24 сентябрьгә кадәр Эссен сәүдә үзәге каршындагы майданчыкта сатып алырга мөмкин. Үзегезне һәм якыннарыгызны Камчаткадан китерелгән диңгез продуктлары белән сыйлагыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Спешите в магазины «Сибиряк». Только в сентябре скидка 30% на все куртки и пуховики до 74 размера. Проспект Мира, 12А, остановка Медгородок. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 18 по 23 сентября. ТЦ Грин, первый этаж. Остановка Глобус. Они все приезжают на новоселье. Уже завтра. Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Какое все классное. Ты открываешь. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Геркулес Богатырский. Увелка за 44 рубля. Казань-Экспресс. Время теплых подарков в магазинах «Победа». До 31 октября совершите покупку, станьте участником акции и выигрывайте ценные подарки. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.